Кешке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә. Хәзер булачак темалар турында. Түбән Камага яңа газ үткәргече сузыла, спорт объектлары ачыла. Рөстәм Миңнеханов безнең ишек алды программасы эшчәнлеге белән дә танышты. Бу стадион яңа булып, бөтен шартларга туры килеп, бездән футболчылар өчен бик зур, бик кирәк урын була. Булар хакында тулырак Түбән Камадан Ишат Әюпов. Юллар көтә безне. Безгә яңа мектепләр бирәчәк. Яңа трассаның Татарстанга файдасы турында Рания Абдрахманова. Санаулы көннәр калып бара. Баш калада бердәм тавыш бирү көне ничек узачак? Илгиз Шакуров белә. Россиянең кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкиле татарстанлыларны тыңлай. Бик кызык, ничек халыклар шулай, ничек кеше шулай мәрҗәгать итә икәнен белмидем. Судта да оттырсаң, кайда яклау эзләргә? Рәнзилә Гафиятуллина шул хакта. Бүген Түбән Камада республика икътисады өчен мөһим вакыйга булды. Монда президент Рөстәм Миңнеханов елына югары басым астында 4 миллиард кубометр газ бирә торган яңа үткәргечне эшләтеп җибәрде. Ул әйтеп үткәнчә, хәзер Татарстанның нефть-газ химия комплексы тутырыклы эшләсен өчен көчле база булдырылды. Димәк, яңа планнарны тормышка ашырып була. Бу үткәргечне эшләтеп җибәреп, Таиф компанияләр төркеме үз предприятиеләрен газ белән тәэмин итү буенча зур проектны тәмамлый. Ни өчен бу турбаны табигатьне саклаячак турба диләр соң? Бүген Түбән Камада тагын нинди вакыйгалар булды? Тулырак Ишат Әюпов. Шушы мизгелдән Түбән Камага табигый газ башка юлдан килә башлый. Алабуга шәһәреннән 30 чакрым ара турба сузылган. Хәзер Түбән Кама нефтехим җәмгыяте газны 2 тармактан ала. Бу Татарстан сәнәгате өчен бик мөһим проект. Шушы турбалардан килә торган 4 миллиард кубометр зәңгәр ягулык Түбән Камадагы сәнәгать оешмаларын тәэмин итәчәк. Самое главное, у нас большая перспектива дальнейшего развития вот этого куста. Как всегда, мы всегда говорим сегодня об экологии, и то, что были проблемы, особенно в зимний период, нам приходилось подключать мазут, а это уже экологическая нагрузка. А все эти вопросы уже ушли. Шәһәр һәм районга газ һаман күбрәк кирәк. Шуңа күрә үткәргечне 17 айда салалар. Күп урыннарда горизонталь бораулау алымы кулланыла. 3 чакрым киңлектәге Шулман елгасының төбеннән метро төзелешендәгедәй узалар. Иң төп максат экологияны саклау була. Технология переменная. Интересная, шикарная. Әлеге яңа технологиялар безгә икътисади чыгымнар һәм экология мәсьәләсендә баланска ирешү мөмкинлеген бирде. Таиф җәмгыяте беренче урынга экологияны кайгырту бурычы куя. Кыш көне өстәмә рәвештә мазут ягасы булмаганлыктан барлык Кама аръягында табигать чистары дип көтелә. Түбән Кама нефтехим бүген шәһәргә тагын бер бүләк ясады. Нефтехимик стадионы төзекләндерелеп бетте. Моннан 42 ел элек салынган төп стадион тулысынча яңартыла. Монда бүген үк Россия рекорды куйдылар. Топны җиргә төшермичә бер юлы 175 кеше сикертә. Барыгызны да шушы зур тантана белән котлыйм. Бу стадион яңа булып, бөтен шартларга туры килеп, бездән футболчылар өчен бик зур, бик кирәк урын була. Пас сразу на левый фланг. Яңартылган стадиондагы иң беренче уен нефтехимик һәм Спартак командалары ветераннары арасында. Алар иң беренче тарихи матчларын моннан 27 ел элек уйнаган була. Весь город здесь был, здесь не было таких прекрасных трибун. Ул уенны хәтерлим, трибуналар шыгырым, үй түбәләре агач башларыннан карадылар. 27 ел элек булган уен 4-4 исәбе белән тәмамланган булса, бүген Спартак ветераннары отты. Уен алар файдасына 5-4. Республикада быел 4 ябык футбол кыры төзелә. Шуларның берсе Түбән Камада. Шулман аренада 4 кием алыштыру урыны, тренерлар бүлмәләре бар. Бердә 6дан 11 яшькәчә булган 600-гә якын бала шөгыльләнәчәк. Төрле турнирлар үткәрү планлаштырыла. Безнең ишек алды программасы буенча районда 643 ишек алды төзекләндереләчәк. Шуларның 67се быел. Химиклар урамы 9-нчы йорт янын Рөстәм Миңнеханов үзе карый. Ярыймы? Аллага шөкер. Ага, дом двор хороший нам построили. Тагын бер шатлыклы вакыйга бүген шәһәрдә яңа калейдоскоп балалар бакчасы ачылды. Без бүген балалар белән Татарстан шәһәрләре буенча сәяхәт итәбез, күбес уен уйныйбыз. Быел республикада шушында 27 бакча ачылырга тиеш. Монысы 260 балага исәпләнгән, яртысы ясле төркемнәре. Бу бина, бу балалар бакчасы сезгә бәхет китерсен, белем китерсен.
Сез монда көн сайын бараса килеп йөрергә тиеш. Бу безнең бүгенге көндә без бит авыл малай исемле спектакль өстендә Президент Туфан Миңнуллин исемендәге Татар драма театрында карады. Бинага былтыр капиталь ремонт ясадылар. Төзекләндерүдән соң 250 тамашачыга исәпләнгән яңа зал, склад, рәссамнар өчен остаханә барлыкка килгән. Һәм без менә монда бик зур авылларны ачып җибәрдек. Яңа төзелгән һәм төзекләндерелгән объектлар Түбән Каманың спорт, мәдәният, мәгариф, иҗтимагый тармакларындагы уңышларын тагын да арттырырга ярдәм итәчәк. Түбән Камадан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа гасыр каналы. Түбән Камада бүген тимер юл аша узучы 2 юл үткәргеч таштылар. Шәһәр өчен бу бик кирәк объектлар. Тимер юл кичүендә җыела торган транспорт бөкеләре бетәчәк. Аны узган елның декабрендә төзи башлаганнар. Эшне тиешенчә оештыру объектны 8 ай эчендә тапшыру мөмкинлеге бирде дип белдерде транспорт министры Ленар Сафин. Юл үткәргечтә киртәләр, яктырткычлар урнаштырылган. Быел Татарстандагы төбәк юлларында тимер юл аша 3 үткәргеч, 7 күпер төзелеп, тагын 4-се ремонтланачак. Илгә триллионлаган табыш китерәчәк трасса яңа М12 автомагистраленең файдасын белгечләр шулай дип бәйли. Исегезгә төшерәбез, июльдә Алабугада узган җыелыш вакытында ил премьер-министры Михаил Мишустин Европа көнбатыш Кытай юлының Россиядәге өлешен төзүгә старт бирде. Аның югары тизлекле, түләүле Мәскәү-Казан өлешен 2024 елга төзеп бетергә җыйналар. Автобан илдәге иң зур юл төзелешенә әйләнергә тора. Маршрутның 100 чакрымнан артыгын исә Татарстаннан узачак. Аның Татарстанга гына түгел, илгә дә нинди файда китерә алачагын Рания Абдрахманова белеште. Займиши бистәсендәге күпер бу Иделнең 2 як ярын тоташтыручы Татарстандагы бердән-бер автомобиль күпере. Узган гасырның 80нче елларында төзелгән һәм бүген биредән көненә 40 меңнән артык машина уза. Бу исә нормативтан 2 тапкырга күбрәк. Хәрәкәтне киметүнең юлы бар. Тагын бер күпер төзү. Хәзер сүз бара торган яңа М12 трассасы проектында ул бер вариант буларак карала. Россия белән күрше булган илләрдә шундый яңа юллар бар. Бездә дә төзелсә, ул Европа белән Кытайны тоташтырып кына калмыйча, булган юлларны да бушатырга ярдәм итәчәк. Шул исәптән М7 трассасында. Треть протяженности действующей дороги М7. М7 трассаның 3/1 өлеше торак пунктлар аша уза. Алар арасында Татарстан авыллары да бар. Бу нәрсә дигән сүз? Мин юлның 3/1 өлешен торак пунктлар аша сәгатенә 60 чакрым тизлек белән барам. Моннан төшәлә светофорларда туктыйм. Халыкара стандартлар буенча мондый тизлектән файда да, икътисади нәтиҗәдә юк. Белгечләр исәпләвенчә, яңа трасса аша 70 миллион тонна йөк ташылачак. Россиядәге машина төзелеше, нефть, газ химиясе һәм металлургия оешмаларының күбесе дә нәкъ менә әлеге магистраль узачак зонада урнашкан. Шуңа юлның икътисадка булачак уңай йыгынтысын триллион сумнар дип бәялиләр. Бу айрым оешмалар өчен генә түгел, республика ил икътисады өчен дә зур этәргеч булачак трасса дип белгеч. Җитештерү артачак, яңа эш урыннары барлыкка киләчәк. Шул ук юл кырыйларында машиналарга хезмәт күрсәтүче оешмалар ачылачак. Татарстан индустриальный развитый регион. Татарстан җитештерү буенча алга киткән төбәк безнең Түбән Новгород белән дә, Самара, Мәскәү белән дә икътисади элемтәләребез нык. Шуңа бу ел безнең икътисад өчен кирәк. Әлеге көчле транспорт коридоры йөк ташуны гына арттырып калмыйча, хәрәкәтне тизләтәчәк. Былтыр Мәскәү белән Санкт-Петербург арасында шундый югары тизлекле М11 трассасы төзелде инде. Шуннан соң бу участокта аварияләр саны 2 тапкырга кимегән, үлүчеләр 3 тапкыр азайган. М12 трассасында да светофорлар, җәяүлеләр чыгурыннары каралмаган. Каршы як хәрәкәтне киртә аерып торачак һәм трассага каян телисең шуннан кирип булмаячак. Моның өчен махсус урыннар планлаштырыла. Автострада, во-первых, что это значит? Это значит раздельное движение. Автострада ул беренче чиратта бер-берсенә каршы хәрәкәт итүче машина агымнарын аеру, ягъни каршы полосага чыгып булмаячак. Бу бик уңайлы. Безнең Татарстанда да яңа төрле технологиялар файдаланыла. Әйтик, тавыш каты ишетелмәсен өчен махсус киртәләр куела, димәк, юлның якын булуы да бу тирәдә яшәүчеләргә комачауламый. М12-не дә М11-гә охшатып проектлыйлар. Юлны урманнардан, табигый тыюлыклардан һәм торак пунктлардан мөмкин булган кадәр ераграк салырга җыйналар. М11-не салганда белгечләр халык белән күп аралашты. Табигатьне ничек саклаячаклары, компенсация чаралары, кайбер урыннарда трассаны үзгәртү турында аерым фикерләштеләр. Бер генә проект авторы да үз теләге белән урман кисәргә алынмый инде. Шуңа һәрвакыт төпле вариантлар карала. М12 трассасының Татарстан территориясендәге төгәл маршруты әлегә билгеле түгел. Аның Чувашия белән чиктән башланып, Сайыскан тавы Шәле юлына кадәр дәвам итәчәге билгеле. Проектны әле әзерлисе бар. Ул юл хезмәткәрләре, табигатьне саклаучылар һәм җәмәгатьчелек фикерен исәпкә алып төзеләчәк, диде Михаил Блинкин.
Ну, если мы будем стоять и ждать... Әгәр дә без тагын 1 ел, 5 ел уйлап фикерләшеп утырсак, Европага илтә торган юл безнең янәшәдән, Россиянең кырыеннан узачак. Альтернатив планнар бар инде. Рания Абдрахманова, Дмитрий Аринин, Игорь Романов, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Көннең башка яңалыклары белән дәвам итәбез. Казанда тавыш биргән һәр кеше Гүзәл Уразова, Хор Турецкова һәм Клава Кока катнашындагы концертка кире алачак. Сайлау участокларында мин тавыш бирдем дип язылган беләзекләр таратачаклар 11 сентябрьдә башланып, 3 көн дәвам итәчәк тавыш бирүгә Татарстанның барлык сайлау участоклары да әзер инде. Башкалада гына 920 мең кеше участокка килер дип көтелә. Бердән тавыш бирү көне үзенчәлекләре турында тулырак Илгиз Шакуров. Бердәм тавыш бирүгә кадәр санаулы көннәр калып бара. Татарстанда барлыгы 3000-гә якын сайлау участогы эшләячәк. Казандагына да 920 мең кеше тавыш бирер дип көтелә. Аларның 2000-е үз тавышларын беренче тапкыр бирәчәк. Тавыш бирергә килгәч, авырып китәрмен дип кайгырмасагыз була диләр шәһәр хакимиятендә. Участокларның һәрберсендә антисептик, битлек, перчатка, һәр кешегә аерым каләм әзерләнгән. Сайлау участогы мәктәптә урнашкан икән, керү һәм чыгу юллары төрле булачак. Все 3 дня избирательные участки будут работать с 8 до 20 часов вечера. Сайлау участоклары иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр эшләячәк. Анда килеп тавыш бирә алмаучылар 11 һәм 12 сентябрь көннәрендә өй янындагы участокларга килә ала. Казан буенча 269 шундый мәйданчык эшләячәк. Тавыш бирү 3 көн 11 сентябрьдән 13 сентябрьгә кадәр барачак. Возможность проголосовать будет в течение 3 дней. Сайлауны 3 көн дәвамында уздыру тәҗрибәбез бар инде. Анда төрлечә катнашып була бит. Участокка барып яки өй янында гына мин сезне бу мөмкинлектән файдаланырга чакырам. Казанда сайлауга барган һәр кешегә мин тавыш бирдем дип язылган беләзек бирелә. Аның белән 13 сентябрьдә Акбарс арена янында оештырылачак бәйрәмгә кереп булачак. Стадион территориясе берничә зонага бүленә. Киберспорт, экстрим мәйданчыклар, әдәби чаралар, арт-объектлар тәкъдим ителә. Шунда ук ГТО нормаларын тапшырып булачак. Бердәм тавыш бирү көне зур концерт белән тәмамланачак. Тавыш бирүчеләрне Гүзәл Уразова, Әнвәр Нургалиев, Нюша һәм башка йолдызлар сәламләячәк. Ә инде кич матур гадәткә кергәнчә зур бәйрәм салюты белән тәмамланачак. Илгиз Шакуров, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. 11-12-13 сентябрь көннәрендә без президентны, муниципаль органнарга депутатларны, шулай ук Дәүләт Думасы белән Дәүләт Советына өстәмә рәвештә 2 депутат сайлыйбыз. Казанлылар тавыш бирергә барырга җыенамы? Үзләреннән сораштык. Хәзерге вакытта Татарстанда нинди сайлау алды кампаниялар барганын беләсезме? Беләбез. Президент сайлаулары. Татарстан халкы президентны сайларга тиеш була. Алла берса, депутатлар сайланырга тиеш. Нет, не знаю, но знаю, что выборы президента будут. Нет. Не знаю. Выбираем, во-первых, нашего президента, потом выбираем местные органы управления. Гомумән сайлауларга барачаксызмы һәм ни өчен? Без һәр вакыт гомер буе барган. Халыкка тормыш яхшырак булсын, бездән калган балаларга, оныкларга яхшырак булсын тормышлар. Әйе, барам, чөнки мин бик актив кеше. Сайлауларга барам. Безнең тормышыбыз яхшы. Направление барсын. Нинди генә сайлаулар булса да барырга тиешбез. Үз фикеребезне җиткерергә тиешбез. Барам. Яхшылыкны бетнесе телик, без дә телибез. Татарстанның югары уку йортларында һәм мәктәпләрендә бер кешедә дә коронавирус табылмаган. Бүген бу хакта журналистларга Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина җиткерде. Әгәр дә укучыларда яки мөгаллимнәрдә ковид булуы ачыкланса, һәммәсе буенча карар аерым кабул ителәчәк. Бездә мәктәп һәм вузларны карантинга ябу турында сүз бармый, гәрчә Россия төбәкләрендә андый очраклар булса да. В каждом конкретном случае... Бүген бу уңайдан ниндидер бердәм таләп юк. Шуңа һәрбер очрак буенча аерым карар кабул ителәчәк. Әгәр дә тест нәтиҗәләре буенча укучыда яки укытучыда коронавирус расланса, ул изоляциягә җибәрелә. Пандемиягә бәйле рәвештә Россиядә кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкилгә эш артканы. Бу хакта бүген Татьяна Москалькова Казанда КФУ студентлары белән очрашуда сөйләде. Берәүләр уку өчен түли алмый, кемдер эшсез кала, икенчеләре үз изоляция режимын бузган өчен салынган штрафлар белән риза түгел. Гозерен җиткерүчеләр арасында татарстанлылар да бар. Аларны нинди сораулар борчый? Тулырак Рәмзилә Гафиятуллина. Во всем причина маска. Сорау бирүченең ни өчен тавышы ишетелмәүгә җавап бу. Пандемия безне үзгәртте, ди Татьяна Москалькова. Моны мөрәҗәгатьләр дә күрсәтеп тора. Аларның 2000 якыны коронавирус белән бәйле. Кемдер шушы чорда эшсез калган, кайберәүләр уку өчен түли алмый. Татарстанның хәле башкалар белән чагыштырганда яхшырак кебек ди ул. Опыт
Республики Татарстан. Пандемия белән көрәштә Татарстан тәҗрибәсен хәзер башка төбәкләрдә файдалана. Бу беренчедән кешеләргә күрсәтелүче ярдәм, дарулар, хастаханәләрдәге урыннар булса, икенчедән хакимияттәгеләр тарафыннан күрелгән чараларның ни дәрәҗәдә урынлы булуы. Сер түгел, кайбер төбәкләрдә ризасыз халык митингларга чыкты. Үз изоляция режимын бузган берәү штраф салуларына ризасызлык белдереп омбудсмен ишеген шакый. Иртәнге сагат 6-да йөгерергә генә чыккан идем ди. Нәтиҗәдә вәкаләтле вәкил аның үз гамәле белән башкаларга зыян салмавын дәлилли. Һәм мондый очраклар бихисап. По каким вопросам люди... Нинди сораулар белән мөрәҗәгать итәләрме? Авыру таралагына башлаган чорда күп кеше саклану чараларына кытлык булудан зарланды. Без кичекмәстән хөкүмәт рәисенә яздык. Үзегез күрәсез, хәзер андый проблема юк, залда бөтен кеше битлектән. Сүз уңаеннан Казан федераль университетында офлайн режимда мондый очрашу соңгы ярты елда беренче тапкыр. Университет бит ул шаулап торган Казан кебек. Безнең өчен мондай очрашулар бик зур әһәмияткә ия. Күп сорауларга студентлар шушында ук җавап таба ала. Балалар бакчасына юллама бирмиләр, торак алуда кыенлыклар. Соңгы 5 елда омбудсменга Татарстаннан да 3700 мөрәҗәгать килгән. Бик кызык, ничек халыклар шулай, ничек кеше шулай мөрәҗәгать итә икәнен белмидем. Человек с большим опытом явно. Очрашудан бик канәгать калдым. Шундый кешенең тормыш тәҗрибәсен тыңлау бик кызык. Бәлки киләчәктә үзем дә шушы юнәлештә эшләрмен әле. Хукукый аң белемен күтәрү авыр тормыш хәлендә калганда үзен якларга өйрәтү бик мөһим ди Татьяна Москалькова һәм бу нисбәтән Татарстанда алып барыла торган эшне үрнәк итә. Быел бездә әлеге институтның оешуына 20 ел. За 20 лет 20 ел эчендә сез йөзләгән, меңләгән кешедә үз хокукларын торгызуга өмет уяттыгыз һәм күбесенең хокуклары торгызылды да. Татарстанда кеше хокуклары буенча аерым стратегия булуына да игътибар иттеләр. Ул хакимиятның бөтен органнарын бер йодрыкка туплый. благодаря стратегии... Шушы стратегия ярдәмендә КФУ каршында кеше хокуклары буенча махсус үзәк оештырылды. Бушлай юридик хезмәт алырга лаеклы гражданнарның исемлеге дә шактый киңәйде. 20 ел сынатмады. Татарстан киләчәктә дә йөзгә кызылык китермәс дип ышандырдылар. Я думаю, что в этой работе Республика Татарстан никогда не подведет. Һәм бу юнәлештә эшне Сәрия Сабурская дәвам итәчәк. Мәскәү кунагы аны вәкаләтләренең озайтылуы белән котлап, бу өлкәдә казанышлар өчен истәлек билгесе тапшырды. Рамзила Вафиятуллина, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Дизайнер һәм блогер Артемий Лебедев һәм мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин аят һәм конституция маддәләре белән ничек акыл өйрәтә тулырак реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз салдагы минутларда. Авылда да, шәһәрдәге кебек. Бергә эшләгән эшнең нәтиҗәсе зур. Ишек аллары яңара, балалар бакчалары төзелә, эш урыннары булдырыла. Сабадагы үзгәрешләрне Фәйрүзә Мәҗитова күрде. Елына 30 тонна карп балыгы. 70 граммның карптан менә үсте кило 250. Бөгелмәдә балык үрчетү буенча үз эшен башлап кемнәр 3 айда миллионер булган. Филүзә Хәмидуллина белеп кайтты. Авылларга яңа эш урыннары, балалар бакчалары төзекләндерелгән яр буйлары бүген Саба районындагы уңай үзгәрешләрне Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин барып күрде. Ул 3 авылда булып халык белән очрашты, сәнгать коллективларының иҗат җимешләре белән дә танышты. Чит ил инвесторлары Сабага кадәр барып җиткән, ни җитештерәләр, күпме кешене эшли итмәкчеләр. Фәрүзә Мәҗитова шул хакта. Саба индустриаль парка илкүләм проект буенча узган ел төзелә башлый. Хәзер 4 резидент эшкә тотынган. Аның берсе Казакъстанның вентиляторлар заводы. Җилләткечләр дә менә шундый дезинфекцияләү җайланмалары да эшләп чыгаралар. Фәрит Мөхәммәтшин аны шәхсән сынап карый. Бу паркта әлегә 53 кеше эшли. Тагын 4 елдан 500дән артык кешене эшли итү планы бар. Инвесторлар өчен махсус шартлар. Безнең инде ут буенча 40% өлгөте бара. Җир кишәрлекләрен бушка бирәбез. 3 ел аренда срогы белән. Шулпыч авылындагы яңа терлекчелек комплексын торгызганда да ташламалардан файдаланалар. Мондагы мөйки сыерны роботлар сава. Тәүлегенә 40 тонна сөт. Киләчәктә баш тонын 5000гә кадәр җиткерү ниятләре бар. Яшәү шартларында яңара, ямьле Саба яр буе халыкның яраткан ел итү урыны, төзекләндерү эшләре бара. Күперләр салынган, сәхнә, балаларга уен мәйданчыклары. Монда район үзәгеннән электромобиль йөри башлаган. Сабалар белән очрашуга Фәрит Мөхәммәтшин шунда утырып килде. Республика программасы буенча быел 5 ишек алды яңарачак. Бу участокта эш тәмамланган. Монда инде телисез икән
прогулкага чыгып була, телебиз икән спорт белән шөгыльләнеп була. Иләбер авылында өр-яңа балалар бакчасы салынган. Монда 50 бала йөриячәк. Сабыйларны монда 1 яшьтә 2 айдан алачаклар. Эштә эшен тәмамлаганнар, төзүчеләр хәзер балалар мәйданчыгына күчкән. Бер атнадан балалар бакчасы ачылырга тиеш. Кичкенә генә авыл булуга карамастан балалар күп диләр. Мин сорадым, мин әйтәм, моны тутырып буламы соң 50 баланы. Бүген 58 бала әзер монда язылганнар, теркәлгәннәр. Аларны иртәгәдән монда балалар бакчасына йөртә башлыйлар ата-аналары ди. Димәк, район яши, халык белән бергә эшләгән эшнең нәтиҗәсе зур. Кичкенә генә авылларда да шәһәрчә шартлар. Алар монда яшәүчеләр сорау буенча илкүләм проектлар һәм республика программалары нигезендә гамәлгә ашырыла. Собадан Фәйрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүген 100%лы Татарстан онлайн платформасында республикада медицина һәм биотехнологияләр үсеше турында сөйләштеләр, лекцияләр, репортажлар һәм фикер алышулар дәвам итә. Бу проектка йөзләгән кеше кушыла. Һәр көн фикер алышу өчен яңа тема билгеләнгән. Икътисад, цифрлаштыру, яшьләр сәясәте һәм медицина. Онлайн чарада катнашу өчен tatarstan.com сайтында теркәлергә кирәк. Платформа үз эшен 10 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Хәзер Бөгелмә халкы үзләрендә үрчетелгән карп балыгы белән сыйлана. Хәтиле уллы Эдуард белән Рәфис Әхмәтсафиннар берничә ел элек Ташландык күлне ала һәм балык үрчетү фермасы булдыралар. Елына 30 тонна карп үстерәләр. Эшне җәелдерергә дәүләт грантында ярдәм иткән эшмәкәрлек тарихы турында Филүзә Хәмидуллина. 70 граммның карптан үсте кило 250-200 граммлык. Һәм бу нибары берничә ай эчендә бик яхшы күрсәткеч ди фермер Рәфис Әхмәтсафин. Әлеге ятмәдә 3 тонна карп балыгы, тәңкәлесе дә, тәңкәсезе дә бар. Балыкны алар 3 ел элек үрчетә башлый. Моның өчен райондагы Ташландык күлне алалар. Бөтен җирдә пычрак. Без 3 КАМАЗ только мусор җыеп, мондан чистарттык, бөтен берекларны бөтенсен дә чистарттык та, аннан малайым белән решили поширам на рыбное хозяйство. Әлеге күл Иске Исак авылы янәшәсендә урнашкан һәм 30 ел элек монда балык үрчеткәннәр. Колхоз таралганнан соң күл Ташландык хәлгә килә. Әлеге урын карп балыгын үрчетү өчен яхшы ди фермерлар. Ачык урын булгач, су тиз җылына. Эшне башлап җибәрер өчен 3 тонна маймышны Самардан алып кайталар. Хәзер монда 30 тонна балык бар. Күл яшелләнмәсен өчен амур балыгы да җибәрәләр. Быел җәен балыгын да үстереп карарга булалар. Это рыба тоже без костей. Бу балыкта кылчыксыз. Җәен без аларны балык белән тукландырабыз. Кышын ясалма ризык бирәчәкбез. Форель кебек үсә ул балык. Күлдәге балыкларны ашатыр өчен көненә 1 тонна ризык китә ди фермерлар. Махсус азыкны үзләре ясый. Аның өчен җиһаз сатып алганнар. Алай арзанрак та балыкның ите дә тәмле була диләр. Составында бодай, жмых и монда добавкалар. С 1 октября слив начнем. Узган ел ферманы тагын да киңәйтәләр. Агростартап программасы белән 3 миллион сум акча атканнар. Махсус җиһаз, аэратор, суыткыч һәм газель машинасы сатып алалар. Господдержка у меня кем эшләсе килә, аларга большой ярдәм. Мин ул 3 миллионны пенсионер Оян алып акча. Бөгелмә балыгын Самарадан ук килеп алалар икән. Тәмле генә түгел, экологик яктан чиста да. Киләчәктә Мәрсин балыгы үрчетергә һәм улдык цехы төзергә дә хыяллана Әхмәтсафиннар. Бөгелмә районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстан президенты кубогын алыр өчен бу елларда гольф буенча хәйрия уены узды. Анда 2 миллион 800 мең сум тирәсе акча җыелган. Ул Казандагы Рональд Макдоналд йортына тапшырыла. Спорт һәм хәйрия чарасы спортчыларны ничек берләштергәнен Гөлназ Сайфетдинова күрде. Суға туп 200 метрга аша. Бу уенда бары үз көчеңә генә таяна аласың. Яхшы нәтиҗәгә ирешү өчен Тимур Мустафин алтын кәшәкә сайлаган. Ләкин бу әле уңышка тулы ышаныч бирми. Хәйрия турнирында катнашырга дип гольф уйнаучы Мәскәүдән инде 3нче тапкыр килә. Золото здесь, конечно. Монда алтын күп түгел инде, ул шулай буялган гына. Коралың нинди генә булмасын, уңыш аннан ничек куллана белүеңнән тора. Бу спорт белән күптән түгел генә шөгыльләнә башлаучылар да, чемпионнар да. Татарстан президенты кубогына үтүче хәйрия турниры бөтен Россиядән 100 гольф уйнаучыны бергә җыйды. Мой Йода, чехол-драйвер, который ходит со мной, все счет во мне, я один с ней. Если удар получается, это то, ради чего стоят все неудачные удары. Непередаваемые чувства, эйфорические такие. Бу турнирда җиңү артыннан кумыйлар бөтен җыелган сума Казандагы Рональд Макдоналд йортына ярдәмгә китәчәк.
Символический чек принимает генеральный директор. Собранные средства будут потрачены на... Акчалар ремонт эшләренә һәм балалар уен мәйданын торгызуга тотылачак. Ул инклюзив. ДРКБда төрле диагноз белән дәваланучы балалар анда килә ала. В этом году, несмотря на пандемию, у нас растет количество команд. Быел пандемия булуга карамастан катнашучылар артты. Бу спорт түрі белән кызыксынучылар күбәя. Өстәвенә гольф олимпия программасына кертелде, дәрәҗәсе арта. Бу турнир 10-нчысы шушы вакыт içinde фондка ярдәмгә 14 миллион сум җыелган. Казандагы бушлай хезмәт күрсәтүче гаилә кунакханәсе Россиядә бердән-бер. ДРКБда дәваланган 11 мең бала анда әниләре белән бергә була алган. Бу кунакханә мисалында 2022 елда Мәскәүдә икенче шундый йорт төзергә ниятлиләр. Гөлназ Сайфетдинова, Наталья Мезина, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Казанда татар яшьләре көннәре тәмамланды. Татарстан һәм Россиянең 32 төбәгеннән килгән делегатлар нинди уй планнар, максатлар белән кайтып киткән соң. Бу хакта иртәгә көндезге 12нче яртыда татарлар тапшыруында карагыз. Без бер мөхит булдырабыз. Кайда гына торсак та менә шул элемтә булырга тиеш. Бүгенге менә шулар иде. Уңышлар сезгә һәм әлбәттә Яңа гасыр каналында гына калабыз. Бердәм яклау үзәге законлы рәвештә бурычлардан арынырга ярдәм итә. 260 97 41 260 97 41. Өйләнергә телисезме? Сезне 11, 12 һәм 13 сентябрьдә Камал театрына туйга чакырабыз. Сезонның беренче премьерасы «Өйләнәм.тат». Усал комедия. Автор һәм режиссер Илгиз Зәйниев. Билетлар сатуда. Открытие в Казанском цирке с 12 сентября. Фееричное большое цирковое шоу. Все в порядке? Кожа очень чувствительная, сохнет невыносимо. Попробуй родовит актив. Защиту своей кожи от сухости в любую погоду доверяю ему. Обновленный Nissan Qashqai X-Trail уже в наличии в автоцентре «Марка». Успейте взять первым с выгодой до 371 тысячи рублей. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Долгожданный шик и шарм во Дворце спорта. Приходите за покупками с 9 по 13 сентября. «Марка» собирает урожай. Только в сентябре Datsun от 392 400 рублей. Зимняя резина в подарок. Подробнее 4 пятерки 3 семерки и на Чуйкова 54Б. В доме моем случилась беда. Мыши гуляли туда и сюда. Тогда приобрел я клей «Котофей» и за неделю поймал всех мышей. Ого! Вот это цены! В честь дня рождения находки колбаса по-деревенски 89 рублей. Минтай 89 рублей за килограмм. Тушенка 69, а тайт 9 килограмм 599 рублей. Ждем в гости! Срок акции до 14 сентября 2020 года. Подробности у продавцов. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин иркә таныштырам. Сүзне ганәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Майстер белән берлектә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнгән уникаль аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның өчде проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон номеры 260 Данил Майстерга һәр клиент кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча антициклон йогынтысында Татарстанда җылы һава торышы саклана. Менә киләсе тәүлектә дә көньяк-көнчыгышта Бөгелмә Баулазнакайда аяз 24 градус җылы, төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Ярчалы, Алабугада кояшлы көн 25 градус, төньякта Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида алмашынучан болытлы һава җылылык 26 градус, төньяк-көнбатышта Арча, Кукмара, Балтачта аяз көн көтелә 25 градус җылы, көньяк-көнбатышта Болгар-Буа Чүпрәледә явым-төшемнәр көтелми 27 градуска кадәр җылы. Чиста Нурлатмамада Чирмешәндә кояшлы көн 26 градус җылы була. Доктор Ост федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблар ярдәмендә 39 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Артрит, артроз, бүсер, операция. Тукта! Соңгы чиккә бармагыз. Умыртка баганасы һәм буыннар авыртуы вакытында доктор Остка ашыгыгыз. Иң куркыныч терәк хәрәкәт аппараты авыруларын биредә операциясыз һәм протезларсыз дәвалыйлар. Өр-яңа җиһазлар һәм дәвалау схемалары. Доктор Ост 12 ел эчендә 39 меңнән күбрәк операция ясау карары гамәлдән чыгарылды.
Оцените все преимущества новых современных жилых комплексов от компании «Грань». Вам понравится здесь жить. Телефон 2-677-677. Үз фатырыгыз турында хыялланасызмы? Грань төзелеш компаниясының Горд Парк Новый Горки торак комплексында хыялыгыз тормышка ашачак. Кирпичтән төзелгән йортта сыйфат белән эшләнгән фатырлар сезне көтә. Казандагы телефон 2677-677. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, көндез 27 градуска кадәр җылы була. Җилтен якын чыгыштан талгын. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача адымлылыгы 44%. Җирнең магнит кырым тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде, исән-имин булыгыз.